Сәлем дуслар. Мин Айрат Ильясов, демәк эфирда топ клип тапшыруы. Традиция буенча миннән кит парадыбызда катнашучыларның кайнар яңалыкларын кабул итәргә әзерсез икән, иркенләбрәк утырыгыз. Без башлыйбыз. Гадәттәгечә тавышларыгыз җитмәү сәбәпле президентыбыз белән хушлашабыз. Яраткан җырчыгыз өчен тавышлар юлларга онытмагыз дусларым. Тапшыруыбызда кем киткәнен 1 секундтан экраннарыгызда күрерсез. Мәхәббәтнең төсе булса гәр, синең күзләр дияр идем мин. Сиздермичә, белдермичә генә, күңелемдә урын аладың син. Мәхәббәтнең яше булса гәр, 18-дә дияр идем мин. Исемне дә сорамыйча гына, йөрәгемдә килеп кердең син. Хәзер өр-яңа резидентыбызны каршы алыгыз. Яшәү рәхәт җыры белән Рамил Хәйретдинов. Борын заманда түгел, 21-нче гасырда яшәгән ди бер егет. Казан арты, Кырлайда ук дисезме? Юк шул, нәкъ Казан үзәгендә. Институтта укыганда ук яшьтәшләреннән гыйлеме белән аерылып торган бу егет китаплар укырга яраткан. Әкият сөйләп йөрмәсә дә, әкиятләргә бик ышанучан булган. Әллә шугамы, әллә башка сәбәпләр аркасындамы, ул китапханәгә эшкә урнашкан. Киштәдәге бер китапны калдырмыйча, барысын да укып чыккан. Хәтта күбесен яттан да белгән. Көннәрнең берсендә ул әле моңарчы кулга алынмаган, китапханәдә бер исемлектә дә булмаган китапка тап була. Сәйер китап булып чыга ул. Укып та, карап та булмый. Ләкин белем йортларын югары билгеләр белән тамамлаган егет җаен тиз таба. Аның эчтәлеген белү өчен бу әкияттә яшәп карарга кирәк икән. Анда яшәүләре бик рәхәт. Nazına türünü məxəbət kütkənləri, məxəbətin tabalmışa var gümür itkenləri. Var şulusları var rələ, dünya kimgə tar rələ, mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ. Var şulusları var rələ, dünya kimgə tar rələ, mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ. O ersiz yigitni işitmezden zindanğa atığız. Yep yaş geliş yalğız gına dünyanı kütkənləri, məxəbətin tatmışa dünyadan kitkənləri. Var şulusları var rələ, dünya kimgə tar rələ, mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ. Var şulusları var rələ, dünya kimgə tar rələ, mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var rələ. Eğer de birer tılsım bilen mini şok kaptıralsan, kızımla sana verem. Патшадан мондай әмір алып, егет хафага төшә. Әкият бит бу дип үзен тынычландырып та карый. Шулай булып чыга да, монда нәрсә генә эшләсәң дә, барысы да кулдан килә бит. Күңеле үзенә урын таба алмыйча, патша кызын сагына. Таң атты гына дигәндә, башына бер уй килә. Сөйләп китимме? Юк, туктале. Үз күзләрегез белән күреп калыгыз. Аннары булмаганны сөйләмә дип теңкәгә тиярсез. Malla bulur barda bulur məxəbət tabılır mı? Məxəbətsiz bu dünyada yaşav rəxət bulur mı? Var şulusları var rələ, dünya kimgə tar rələ, mal
mülketi bundan bulsa yaşam kişi var el. Bar şuluslar var el. Dünya kimge tar el. Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var el. Hoppa! Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var el. Bar şuluslar var el. Dünya kimge tar el. Mal mülketi bundan bulsa yaşam kişi var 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 el. Тапшырубызның икенче премьерасы Диля Нигматуллина «Шунды яратам». Барали, сен анда күзетелер. Көзгімнен инде бик көптен Йылмаюлар нуры китми Йөрәк моңа тулып гашык булып Тик син диеп яши Мин кайнар кочагында Онытам барында Синең яныңа коштай очам Белсәң иде җаным шундый сагынам Шундый яратам Мин кайнар кочагында Онытам барында Синең яныңа коштай очам Белсәң иде җаным шундый сагынам Шундый яратам Сине сөйми мөмкин түгел Карашыңнан эреп төшәм Бәхет кәсәсеннән әкрен генә Тамчы-тамчы эчәм Мин кайнар кочагында Онытам барында Синең яныңа коштай очам Белсәң иде җаным шундый сагынам Шундый яратам Мин кайнар кочагында Онытам барында Синең яныңа коштай очам Белсәң иде җаным шундый сагынам Шундый яратам Сөюең турында сорап Чәчәкләрнең тажын өзмәм Болай да билгеле син минеке Бер кемгә дә бирмәм Мин кайнар кочагында Онытам барында Синең яныңа коштай очам Белсәң иде җаным шундый сагынам Шундый яратам Мин кайнар кочагында Онытам барында Синең
Киләсе резидентыбыз Диана Тажидинова визажист һәм стилистлар курсына йөри башлаган. Артист тормышында әлеге һөнәр бик кирәк дип саныйм. Җитмәсә, минем бу эш бик әйбәт килеп чыга. Кайвакыт дус кызларым бизәнүем, чәчемә карап, үзең ясадыңмы дип сорау бирә башлыйлар дип уртаклашты безнең белән Диана. Сине көтәм клибын бергәләп карыйк. Эх, Диана, нишләргә? Кирегез. Синең җырлар кешеләр өчен. Ә син кинесен клубка кебек халыкка якынрак буларга кирәк. Исәмесез, Фанис Фердинандович? Менә таныш бул. Муде, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Барыгыз авылга и нормально киен. Güller bulab üser idem, şiller bulab iser idem. Hallerime körür bulsan, dingizler geçer idem. Mehabbet köprülerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Mehabbet köprülerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Фанис Фердинандович әйтә бит. Гафу ит, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунысы хәзер модны. Özünü denik bilmiysin sen, gözlerimden görmiysin sen. Yüreğine de bulsa da düşünme kırmıyısın sen. Mehabbet köprülerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Mehabbet köprülerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Hıyalımda seni girdim, kirek tügel mina büten. Kanadılanıp yerimi küpten, gönlümden seni kütten. Mehabbet köprülerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Mehabbet köprülerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Вот это я понимаю, современный подход. Mehabbet köprülerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Mehabbet köprülerinden barlaşa batılıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklıyık ele. Ömürge saklıyık ele. Хит. Айгөл Бариеваның хәл әхвәлләрен белергә шалтыраткан идек. Ашыгам бер секундтан сәхнәгә чыгасым бар дип телефонын тиз генә куйды. Instagram шелтәрен карап чыккач, күрдек, Татарстан буенча гастрольләрдә йөри икән. Уңышлар сиңа, Айгөл. Концерт залларың тулып торсын.
Hamman turmuş kuvabız Süyü üzülüp, bәхет üzülüp Yaşau тәмен tuyabız Uzaq ömürlər, aylar, yıllar, mezgillər Yaşi anlayıb şul biz мәңгелек түгелләр Uzaq ömürlər, aylar, yıllar, mezgillər Yaşi anlayıb şul biz мәңгелек түгелләr Dostlar белән, туган белән бик кадерләп вакытны Яшигәне дөньяларда бүлеп кайгы шатлыкны Uzaq ömürlər, aylar, yıllar, mezgillər Яши anlayıb şul biz мәңгелек түгелләр Uzaq ömürlər, aylar, yıllar, mezgillər Яши anlayıb şul biz мәңгелек түгелләр Яши anlayıb şul biz мәңгелек түгелләр Biz мәңгелек түгелләр Альбина Ишмурдина бүгінгі күндә сессияға әзірләнә. КФУның магистратурасында филолог һөнәре буенча белем ала. Питерда татар китаплары табу бик авыр. Шуңа күрә эшләр бик үк шәптән түгел ди җырчы. Казаныбызга кайт, Альбина. Бездә алар бик күп. Dünya başqalabızın Peterburg Senden motor şəhər dünyada yox Beyik həmin görkəm o heşiksiz Mında kelib qalasın sensizsiz Sen tılsımlı sirli də tarihi Həm şuluq vaqtda biraz ruhi Güzelliğin bik də ilahi İlham taba alamında dahi Köpürler hem odralar, yılğalar hem kanallar Eva buya hak dönər, bizniki de şəf günlər Köpürler hem odralar, yılğalar hem kanallar Saray meydanında var Ermitaş, İshak sabarında oyni quyosh Admiral Titlining o'tkunishi Ming'a da shahar yilmanda qo'ychi Tatar tiqrig'i Qozon urami Qozon sabori Qozon o'travi Yashagan Pushkin ham bo'lgan To'qay Betaraf bo'lar bo'lmay bo'g'ay Eva bo'yi oq tunlar Biznikida shaf kunlar Ko'pirlar ham o'troqlar Yilg'alar ham qonallar Eva bo'yi oq tunlar Biznikida shaf kunlar Ko'pirlar ham o'troqlar Yilg'alar ham qonallar
Нурзаданың гаиләсендә авыр вакытлар, җырчының әнисе вафат булган. Нурзадага сабырлыклар теләп авыр кайгысы белән уртаклашабыз. Аның безнең жизни клибы өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Gül yılmayıp yürüsün, nişikine sözlerini söyleyip söyleysin. Tırışasın, buluşasın, kungelen ilkin senin. Apamның bәхеті buldu, Allah'a şükür deymen. Hallerini bilip durasın, senin bir canın tuzmi. Tuğan canlı oğan bulgan ol bizning jizni. Hallerini bilip durasın, senin bir canın tuzmi. Tuğan canlı oğan bulgan ol bizning jizni. Senin uğranın türden Sina degen bәхеткәйің Демек алдан югірген Әр ішке де қолың келі Ұста юмарқам өлгір Өзі шаян өткен зирек Ул бет біздің жизнидер Хәлләрні біліп тұрасың Сенің бет жаның түзмей Туған жанлы оңан болған Ул біздің жизни Хәлләрні біліп тұрасың Сенің бет жаның түзмей Туған жанлы оңан болған Ул біздің жизни Шулай булсын, жизни син безгә кирәк. Тормышның төрле көнендә бул шигел безгә терәк. Бәхетле булып яшәсен, югалмасын кадерең. Эшләрең гел уңып торсын, озын булсын гомерең. Нинди мәҗлес бу? Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Мен не ишмәсәм жизни, белмим сезнекен инде. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Альбина Килдиярова һәм Илнур Юламановлар Башкортстанда яшәп иҗат итәләр. Бу арада яңа костюмнар тектиреп, яңа ел корпоративларына әзерләнеп йөрибез ди. Кеше шаккатырлык вакыйгаларыбыз юк, дип уртаклашты безнең белән Альбина. Җырчылар өчен тавыш бирәсегез килсә, 13-20 номерына топ клип дип башлап, 190 кодын язып җибәрегез. Шулай кырылган Ходай бабай безгә парлар җибәргән. Очрашсыннар, табышсыннар, яратышып кавышсыннар, бәхетләре үз кулында дигән. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй. Туй коты керсен һәр бер өйгә. Теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй. Туй коты керсен һәр бер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй, йөрәкләр типсен мәңге бергә. Җирдә сезне фәрештәләр җыраштырган. Йылдызлар һаваларда кавыштырган. Мәхәббәтне нык саклагыз, бәхетләрне югалтмагыз, гомер юлын бергә тигез атлагыз. Туй, туй,
карлар җибәргән. Сине минеке җаным диеп, Мин синеке ярым диеп, яшәгез сөеп сөелеп дигән. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй. Туй каты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй. Йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй. Туй каты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй. Йөрәкләр типсен мәңге бергә. Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй. Туй каты керсен һәрбер өйгә. Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй. Йөрәкләр типсен мәңге бергә. Йөрәкләр типсен мәңге бергә. Алмаз Хасанов безнең хит парадыбызда сагынуыңны беләм клибы белән катнаша. Җырчы бүгенге көндә Башкортстан якларын яулап гастрольләрдә йөри икән. Иҗатта кайный миндә, аеруча яңалыкларым юк. Яңалыкларың булмау үзе бер сөенеч инде ул, Алмаз. Еш күрәм сине төшләремдә, кулың сузып миңа киләсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Сагынуыңны беләм, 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 ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, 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 ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Минем белән тиңләп башкаларны чагыштырып гомер кичәрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим инде, белмим нишләрсең. Очрашканда баксам күзләреңә, белмим инде, белмим нишләрсең. Сагынуыңны беләм, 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 ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сабырлыгын сорап Ходаемнан, туктатмадым киткән чагында. Җырларымны минем тыңлаганда, сагынырсың тагын, тагын да. Җырларымны минем тыңлаганда, сагынырсың тагын, тагын да. Сагынуыңны беләм, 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 ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш
Сағыш ұтты болып яғылған Сағнауыңны білем, Ләкин енді юллар ябылған Барлығым бүгені жаннарыма Сағыш ұтты болып яғылған Барлығым бүгені жаннарыма Сағыш ұтты болып яғылған Сағыш ұтты болып яғылған Барлығың бүгені жаннарыма Сағыш ұтты болып яғылған Узган атнаның премьерасы болған Зинере һәм Ризат Рамазановларның гаиләсендә бойлар ватылган. Ризат күз ачып йомганчы аны рәтләгән. Гомердә тотып та караган нәрсә түгел иде, рәтли алгач үзем белән бик тагын горурландым ди җырчы. Шулай ук үзләре белән булган кызыклы вакыйганы да сөйләп китте. Хатынның туган ягына кайтканда 2 тапкыр гаишниклар туктатты. Берсе танып альбом сорады. Әлегә ул безнең юк дип афиша биреп калдырга туры килде. Хәзер менә инде гаишникларга бирерлек альбом чыгарга туры килә дип уртаклашты безнең белән Ризат. Нәрсәші біз егіттер бүгін? Клубта биклен. Кіріп ятасы болар. Ерте күту, ерте баштан тұрасы ардырды. Не, Зинера қойтқан бет? Қойсы Зинера? Ғазим Мабыр қызы, жұршыға оқу қолзанда. Ерте қатырлайым яны? Николап, собайында отыра? Гитарың олда, кеттік? Сан кеттік? Tanıştık biz senin bilen isteme Yol boyunda uzken aksirinler ana izleri Böyle gittin şeşiklerin isteme yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bəxtike Biz yaratkan appak serinler yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bəxtike Biz yaratkan appak serinler Күрәсең ме ирекәме сириннәрне Шәшәккә быелда Зата бара безне гомер буена Қолыбызда қабат шәшекләре Атлыйбыз бірігәләп Нинди рәхәт бәхетебез түгәрәк Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bəxtike Biz yaratkan
Biz yaratkan appa sirinler Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan appa sirinler Biz yaratkan appa sirinler Салават Миниханов һәм Гүзәлем гастроль турларын башлап җибәргәннәр икән. 2 ноябрь көнне алар Мөслим районын дәр селкетеп кайтканнар. Халык әйбәт каршы алды. Җанлы концертыбызны бик ошаттылар. Бүгенге көндә иҗатыбыз кайный, ял итәргә вакыт та юк диялар. Син һәм мин җыры өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Каршы алыгыз. Бүген 3нче баскычта әлеге клип. Сен қайда жүресің? Бұл мұнда ма? Мұнда, сен ездің. Тройнорничка. Акыра, посихлана, баш, тез гына сат кызы. Где ты ходишь? На работу опаздываешь, зарплату требуешь. Aşağı day. Sonra Türkçe vaktinde gele zarplata alat. Sen ne istiyorsan? İstiyorsan işte. İşte senin golü. Bir gol çıkıyor. Senin bir karışın, bir nazlı karışın Kuştay kanatlandırdım yine Şak düzüp duram hisler kanatında Işan buğay köklerge indi Uylarımda, jırlarımda sil Ümitimde, bəxtimdə sil Tuğru dostum silən yarım Köklər qavuşturğan var biz Sin həmmin Uylarımda, jırlarımda sil Ümitimdə, bəxtimdə sil Tuğru dostum silən yarım Köklər qavuşturğan var biz Sin həmmin Bir yılmayu jide Күңлем erip gide Yemlene ayaza günlerim Biraz görünü tursam Seni pek sağınam Uçraşular kütem güzelim Uylarımda, jırlarımda sil Ümitimde, bəxtimdə sil Tuğru dostum silən yarım Köklər qavuşturğan var biz Sin həmmin Uylarımda, jırlarımda sil Ümitimde, bəxtimdə sil Tuğru dostum silən yarım Köklər qavuşturğan var biz Sin həmmin Damlar sızılıp bata, günler yemli uza Hisler kışı günden gün orta Yürekler jilgine birden bulup dibe Bәхет şul buladır dünyada Uylarımda, jırlarımda sil Ümitimde, bəxtimdə sil Tuğru dostum silən yarım Köklər qavuşturğan var biz Sin həmmin Uylarımda, jırlarımda sil Ümitimdə, bəxtimdə sil Tuğru dostum silən yarım Köklər qavuşturğan var biz Sin həmmin Sin həmmin
Алсу һәм Азат Фазлыевларны бу арада мәҗлесләргә бик күп чакыра башлаганнар. Айрыуча байлар сәрдәгәнем авыл кешеләре ди Алсу. Балтач районы байлар сәрдәгән авылында яшәүче Зиннур, Айрат, Габделнур абыйлар ярдәмендә төшерелгән иде бу клип. Авыл тормышы яктырткан җылы клип килеп чыкты. Авыл халкына бик тә ошады ди Алсу безгә. Менә шуңа күрә дә заказларыгыз артты да инде Алсу. Һәм 1320 номерына топ клип дип башлап 189 коды белән SMS-лар юлларга онытмыйбыз дуслар. Хит парадыбызның 2нче урыны. Бабай, ни өчен безнең авылны байлар сәрдәгәне дип атаганнар? Ne işin mi? Tarixlardan görünne senin atamaların, mirasqa bay sen avalım, qadrli tuğan yağım. Dünyanın bir pişmağında cennettey tabiatlı tuğan avılga mehabbet bilep algan yürekini. Bayılar sərdigənim, bulunlarda güllərik, canla şifa dava birən nur zinə şişmələrik. Bayılar sərdigənim, sində yaşlık izlərim, balaşaqның soxmaqları, hər kimin əzizləri. Şi düşməz iniş boyunda ziriklərnik şavlavın, sağlıb qaytam doğan avlım, dağlı ormanlarım. Bir yıl ası su boyunda üsken dal direkleri, avalımның saf havası güdere güngüllerini. Bayılar sərdigənim, bulunlarda güllərin, canğa şifa dava birən nur zinə şişmələrik. Bayılar sərdigənim, sində yaşlık izlərim, balaşaqның soxmaqları, hər kimin əzizləri. Ömürge sinde bitter şalkım, iti kişiler avlı deyip batırga birdir hakkım. Menip zərə tağlarına küş alam sina qaytqaş, tuğan avlını unutmay yaşıkşı əydə yaqtar. Bayılar sərdigənim, bulunlarda güllərin, canğa şifa dava birən nur zinə şişmələrik. Bayılar sərdigənim, sində yaşlık izlərim, balaşaqның soxmaqları, hər kimin əzizləri. Bayılar sərdigənim, bulunlarda güllərin, canğa şifa dava birən nur zinə şişmələrik. Bayılar sərdigənim, sində yaşlık izlərim, balaşaqның soxmaqları, hər kimin əzizləri. Илнур Рамазанов укырга йөрми башлаган. Муеннан концерт, гастрольләр дөнья. Ял итәргә вакыт та юк. Укырга җитешеп тә булмый ди җырчы. Әле күптән түгел генә Радик Юлякшинның концертына Казанга барып кайттык. Казанның матурлыгына тагын да инандым ди егет. Илнур өчен 182 коды ярдәмендә тавышлар юлый аласыз. Алтын медаль иясен каршы алыгыз. Жырларымны сиңа арнап, сәхнәләрдән торам карап. Аңлыйсыңмы хисемне, дөньядагы иң чибәр кыз.
Bakışların kaynar utkuz Açı mina esemen Bir kulağına serle salav Oy almasın bu şakayav Kütem sinen tek bir söze Jalatırlıq Күңел күген Bir kulağına serle salav Oy almasın bu şakayav Kütem sinen tek bir söze Jalatırlıq күңел күген Матур итеп карадыңда Йөрәктә ут кабыздыңда Үтеп киттең янымнан Тау караштан гашыйк булдым Синдән генә хәзер уям Чулпаным син таңымда Bir кулыңны серле салау Ой алмасин бул шәкыя Татар эстрадасында менә шундыйрак яңалыклар. Кемдер укый, кемдер гастрольләрдә, кемдер яңа һөнәргә өйрәнә. Дуслар, яраткан башкаручыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Топ клип хит парадында бары тик сез генә хәл итәсез. Бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага хәзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.